Ялгышны беренчеләрдән булып моннан 4 еллык Ульяновск шәһәре мөхтәсибе Рөстәм хәзрәт Сафин башлап җибәргән иде. Ул Ульяновск дәүләт педагогия университетында махсус курсларда укып, мәктәптә ислам дине нигезләрен, ә мәчеттә татар тел дәресләрен алып бара башлады. Бу уңай тәҗрибә башка төбәкләрдә дә шактый гына яклау тапты. Тел өлкәсендә булган 17 елның вазгыяте дә моңа берникадәр бер юл бирде дип әйтсәң була инде. Тарихка әйләнеп кайтсак, без әйтә алабыз. Заманында телне дин саклады. Хәзер инде дингә ярдәмгә тел килә һәм киресенчә. Менә һәр вакыт шулай үрелеп барды ул тарих. Менә безгә аны шуны күрсәтеп тора. Менә бүген без күрәбез Ульян өлкәсендә бу юнәлештә эш инде куелган гамәлгә һәм ул башка өлкәләр өчен үрнәк дә булып тора. Мондый башлангычны узган ел шәһәрнең Идел аръягы мәхәлләсе дә хуплап алды һәм эшне башлап җибәрде. Бала үсеп беләндеме, дин әһеле кирәк, күмгәтә тоже кирәк. Белем һәр вакытта кирәк. Менә шуңа күрә менә аерып нитеп булмый, һәм шулай ук культурасыз да торып булмый. Безнең ата-бабалардан калган баяннарда җырлар җырлап, биюләр биеп торырга кирәк. Идел аръягы районы татар автономиясе рәисе Рафаил Хаҗи район мәктәпләрендә эшләүче татар теле укытучылары, түгәрәк һәм факультатив җитәкчеләре белән мондый очрашуларны һәр даим оештырып тора. Бүген дә мәчеттә кунакта кабат алар. 15 бала җыри. Урыслар да җырилар, татарлар да җырилар, потому что бар смешанный браклар. Леке дәрес буларак укытылган, но бүгенге көндә дәрестән соң гына алып барыла, дәрестән тыш кына балалар һәр класстан 4-тәр, 5-тәр бала йөриләр. Укытучыларга өстәмә белем бирү һәм мәчетләргә мәгълүмәтләр әзерләүдә Ульяновск өлкәсенең Садака өлкә хәйрия фонды да зур булышлык күрсәтә. Бу елда без, Аллага шөкер, менә благодарительный фонд Садака аркылы бездә 10 укытучыны укыттык, үзебез түләп, фондтан түләп, укыттык педагогический университет на повышение квалификации. Нигә, чтобы алар мәктәпкә кирип, основу православной культуры, основу исламской культуры укытсыннар дип, алар безнең акчабыз, мен там без түлибез, только барыгыз гына. Моннан 3 ел элек өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе төбәк мөфтияте белән үзара хезмәттәшлек турында килешү төзегән иде. Аның нигезендә дини һәм дөньяви эшләрне бергәләп алып бару һәм телне саклау буенча уртак проектлар булдыру каралган. Бүгенге чарада уртак эшнең тагын бер уңай нәтиҗәсе. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.